Assalamu alaikum. Гыйлем алу турасында мөһим бер һорау. Әгәр без гыйлем алырга теләһәк, теге я был уку йортына барырга йыенһак, шунда башланып китә. Бында бармагыз, унда сәләфтәр, тегендә бармагыз, унда суфыйдар, өченче ергә бармагыз, унда юньләп ашатмайдар. Юньләп ашамаһаң, укуың да бармай дигән һымаграк. Ягъни нинди генә уку йортын тапма, берәй тәнкыйтьсе табыласак диләр бит. Бу дөрес исламда. Кардәшләр, буның туралы озак һөйләргә була инде. Мин бер нәмә менән сагыштырайм. Ана шундый кешеләрнең хәлен, тәнкыйтьчеләрнең хәлен өйләнү менән сагыштырырга була. Кемдер өйләнергә теләһә, моны был катынды алмайым, чөнки олы, буны алмайым, чөнки бешерә белмәй. Был бешерә белһә лә ул кияүдә булган. Шулай хайланып 35 яшь булып китә егеткә, ибет һаман өйләнмәй йөри. Мана белем турасында ла шулай әйтергә була. Ана шулай тегендә бармайым, бында бармайым. Бында шундый сәбәп, тегендә фәлән сәбәп дип хайланып йөргән кешеләр ул бер касанда гыйлем алмаясак. Дөресен генә әйткәндә, ул бында ниндидер теге тәкәбберлектең элементы бар инде ул. Әли үзе хәреф укый белмәй, ана шул университетта булһынмы, мәдрәсәлә булһынмы, укытучыларга ниндидер хөкем чыгара бит инде. Улар шундыйдар, мондыйдар дип. Һуң һин үзең әли мана муаллим фәниҙә лә укый белмәйһең. Муаллим фәни ул ана шул хәрефтәр китабы бит. Ниндидер хөкем чыгараң. Фәлән кеше турасында әгәр ул теге адашкан дип әйтү, дөрес укытмай яки белеме юк дип әйтер өчен һинең үзеңнең дә ниндидер белемең булырга тиеш бит инде. Һин әли гарәп теленең әлифен дә белмәйһең. Мана ысынлап та күп кешеләр әлифте белмәй. Хәмзә менән бутай. Ибет. Был кем гарәп телен яхшы өйрәнгән, шул аңлай инде ул. Күп кешеләр әлифте хәмзә менән бутай. Хатта ана шул хәрефтәрне өйрәнгәндә. Ана шул башкортлар элек әйткән, әлифте таяк итеп белмәгән кешеләр, әлифте таяк итеп белмәгән кешеләр башлай теге я был мәдрәсәләргә, монда университетларга хөкем чыгарырга. Һәм шулай итеп тәкәбберләнеп йөреп, улар белем дә алмай. 50 яшенә тиклем барып итә, әле Коранды укырга өйрәнмәгән. Барыбер тәнкыйтьләп йөри ул. Менә шуңа кардәшләр, әгәр кайдалар нисектер белем бирәләр икән, шунда югырыгыз. Бәләкәй генә мәдрәсә булһынмы ул, яки кайһы вакыт бушлай тәкъдим итәләр, килегез укыгыз, мана фәлән гарәп илендә асылган дип. Алла Таала кешене юнәлтә бит инде. Кеше Алла Таала ихлас юнәлә икән, бит. Ул адашкан юллардан китмәясәк. Хатта мәдрәсәлә ниндейдер бик үк дөрес укытмаган укытучылар булһа ла, барыбер Алла Таала сыгарып җибәрә ул юлдарын табып. Шуңа кардәшләр, кайда мөмкинселек бар, шунда укыгыз. Бәләкәй генә мәдрәсә дип тормагыз. Кеше ул мәдрәсә турасында ниндидер теге тәнкыйтьтәр һөйләй дип тормагыз. Һәм башкаһы. Мана әлеге заманда ибет идеаль, мөкәммәл, идеальный русса. Уку йортын барыбер таба алмаясаксыз. Нинди генә уку йортын әйтмәһәгез дә, ул Рәсәйдә булһынмы, ниндидер сит илдә булһынмы, мана мин һеҙгә барыбер фараз итеп әйтә алам, ана шул уку йортына нинди тәнкыйтьтәр әйтеләсәк. Кешеләрнең тәнкыйтен генә тыңлап, тик ана шул насар ягын гына уйлап йөрәһәң, был дөньяла кеше өйләнә лә алмаясак, укый да алмаясак, һәм хатта сауда ла апара алмаясак. Менә шулай. Ибн Таймия дигән бер бөек галим булган бит инде. Ана шуның бер һүзе бар. Истә калдырыгыз. Бa'дун наси мислу